янында. Менә матур көзге. Көзгедә мин, менә ирен. Иренгә иннек кирәк. Иннекне сөртим әле. Иренемне буйым әле. Менә шулай. Менә бу иек. Менә ике күз. Менә изү. Бигрәк матур булдым инде. Дусларым дәрескә килеп җиткән бит. Сәлам. Мин Гөлфия апа. Сезне күңелле әлифба дәресендә күрүемә бик шатмын. Без бит хәрефләр илендә, хәрефләр өйрәнәбез. Бүген безнең нинди хәреф икән? И хәрефе икән. Нинди сызыклар бу? Ишек кебек. Әйе. Бүген без сезнең белән и хәрефен өйрәнәбез. Гөлфия ападан бүген нинди сүзләр ишеттегез? Ирен, иннек, иек, ике күз, изү, ишек. Афәрин. Сез и хәрефенә нинди сүзләр беләсез? Әйе, дөрес. Сез и хәрефенә бигрәк күп сүзләр беләсез икән. Минем табышмакны да тыңлагыз әле. Ул бик изге ризык. Табын түрендә була. И хәрефенә башлана. Уйлап кара әле. Ана әле әбиең яки әниең мичтәдә пешерәдер. Әйе, дөрес. Ипи, икмәк. Тагын бер табышмак әйтәм. Хуҗа Насырдин дигән кеше булган. Ул бик тапкыр булган. Кара әле, Хуҗа Насырдин нәрсәгә утырып йөргән? Дөрес. Ишәккә. Ишәк. Әйдәгез, дусларым, ял итеп алыйк. Аннары и хәрефенең язылышын карарбыз. Күңелле җыр булды бу. Хәзер и хәрефенең язылышын карыйк әле. Экранга игътибар ит. Хәзер сызык ясыйбыз. Уртасында авыш сызык тоташтырабыз. Һәм тагын бер сызык ясыйбыз. Хәтерлисеңме? Ишеккә охшаган, әйеме? Яхшы. Хәзер әйдәле язма хәрефне язып карыйк. Монда ниндидер дулкыннар кебек. Әйдәле бергәләп курыкма. Хәзер Üstten başlayız. Ezgine üskeye minip tügerek kibik yasıyız da ozqa tüşüp gidemiz. Onu da biraz avuç tügerekliyiz de üskeye minibіз. Şulay. Hem tağın ozqa tüşübüz de
кечкенә койрык кебек ясап куябыз. Менә бу и хәрефе булды. Афәрин. Ә хәзер кечкенә генә шигырь. Иртүк торып, битен юган. Кем уяткан Ләйләне? Уятмаган, үзе торган. Бүген әни бәйрәме. Тиздән әниләр, әбиләр, кызлар бәйрәме җитә. Ә мин хәзергә сезнең белән саубуллашам. И хәрефе турында видеоны карагыз, сүзләрне өйрәнегез. Күңелле әлифба дөньясыннан сезгә күп сәламнар. О, син кем? Мин, син, мин, кызык. Мин. Шушы уенчыкларны бер җыя белмиләрен тегендә торшылар, монда тор. Әти сәлам. Әти сәлам. Йөрү тата. Сәлам. Кайсы кыз минем кызым? Мин. Син? Юк, мин. Юк, мин. Синме? Мин. Юк, минем Зөбәйдән берәү генә. Ә сез икәү. Аңладым. Хәзер мин сезне сынап карыйм. Мин риза. Мин дә риза. Минем кызым иртән тора да балалар бакчасына бара. Мин дә барам. Әти уята да мин барам. Мин дә балалар бакчасына барам. Иртән әти белән минем. Минем кызымның ак күлмәге бар. Минем дә бар, минем дә бар, минем дә бар, минем дә бар. Минем дә бар, минем дә бар. Бу биремне минем кызым бик яхшы эшли. Ул чын ишәк кебек кычкыра белә. И-а. Юк, мин ишәк булып кычкырмыйм, мин ардым. Менә бит ул минем Зөбәйдәм. Иркә гөлкәем, кисми. Иде. Уштики. Мен sizin bilan o'ynamoqchi edim. Bo'lmadi endi. Ничек булмасын, и хәрефе. Әйдә, без синең белән бергә уйныйбыз. Сиңа башлаган сүзләр әйтәбез. Әйтәбезме? Әйдә, мин риза. Ишәк. Тагын итек. И хәрефе. Беләсең килсә, сиңа башлаган иң мөһим сүзләр ул. Икмәк, иген һәм Ипи. дөрес. Дуслар, безнең каналга язылыгыз, хәрефләр өйрәнегез. Язылыгыз, ипи ашагыз. Лайклар куйгыз да гөлен тасың син эшләп тор. Лайклар куйгыз. Әйдә киттек ипи ашарга. Идәннән торгыз әле мине. Син мине гел идәндә калдырасың.